конкурс инде 4-нче мәртәбә уздырыла. Ул нәкъ менә 4 ел элек Татар дәүләт гуманитар педагогик университеты базасында башланып киткән иде. Безне шунысы куандыра, ел сайын әлеге конкурста катнашучыларның саны, географиясы киңәя бара һәм сан ягыннан гына түгел, сыйфат ягыннан да үсеш күзәтелә. Без әлбәттә моңа бик шатбыз. Әлеге конкурста катнашкан, аеруча җиңүгә ирешкән элекеге мәктәп укучылары, алар инде бер күп вакыт узу белән безнең студентларыбызга әвереләләр. Һәм инде алга таба уку йорты кысаларында шулай ук үзләренең бу юнәлештәге сәләтләрен тагын да үстерү өчен безнең барлык мөмкинлекләребез бар. Институт базасында Мизгел яшьләр театры эшләп килә. Шулай ук татар филологиясе бүлеге кысаларында безнең Әллүки һәм Илһам иҗат берләшмәләре эшли. Студентлар инде атнага бер мәртәбә җыелып, үзләренең иҗат җимешләре белән уртаклашалар, проблемалары турында сөйләшәләр. Һәм инде миңа калса, бу аларга тагын да зуррак орбитага чыгу өчен мөмкинлекләр тудыра. Әлбәттә, конкурсны башлап җибәргәндә беренче елларны нигездә безнең Татарстан Республикасы да укучы мәктәп балалары катнашты. Инде соңгы елларда Россиянең башка төбәкләреннән дә шактый гына укучылар катнаша. Мин шунысын да тагын ассызыклап үтәр идем. Әлеге балалар, Россиянең башка төбәкләреннән килгән балалар, аларның әсәрләре, аларның әзерлеге бүгенге көндә миңа калса Татарстан Республикасында яшәүче һәм иҗат итүче балалардан һич тә аерылмый. Ягъни бер дәрәҗәдә иҗат итәләр. Әлбәттә, ниндидер кыенлыклар, ниндидер сораулар бар, ләкин инде булар миңа калса бу конкурска киртә була алмый. Киресенчә, без инде әлеге балаларны аеруча безнең институтыбызда көтеп калабыз. Аларга үзләре өстендә эшләү өчен һәм чын дәрәҗәсендә филолог, булмаса язучы, шагыйрь булып китү өчен без аларга барлык мөмкинлекләрне тудырабыз. Башкортстан Республикасы Балташ районы Сәйтек урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Вәли Вәрәзилә Мәснәви кызы. Дуңган шигырып алыр өчен, җырларның көчен сынап карар өчен, очрашулар кирәк безгә, очрашулар. Сез республикабызның төрле төбәкләреннән, Татарстанның төрле районнарыннан килгән татар телен, әдәбиятын сөюче милләтпәрвәр укучыларыбыз белән очрашулар безгә дә кирәк иде. Чөнки сезнең белән бергә булганда гына без татар дигән бөек милләтне бергәләп саклап кала алабыз. Безнең татар филологиясендә дә сезнең белән очрашулар насыйп булсын дигән теләктә бүгенге Илһамлы каләм 2012 әдәби әсәрләр конкурсының бүләкләү тантанасын тәмамлыйбыз. Илһамлы каләм конкурсына катнашырга Россиянең төрле төбәкләреннән килгән. Бирәк тә әлбәттә Татарстаннан. Чөнки Татарстанда мәктәпләр, югары мәктәпләр бар, укытучылар бар. Ләкин иң гаҗәбе Башкортстанның Балташ районыннан, ул инде Уфадан төньяктагы һәм көнбатыштагы Бишбүләк районыннан килгән укучыларның һәм укытучыларның яхшы итеп үзләрен күрсәтүе. Бишбүләк районының үзәгендә икенче мәктәп бар. Дөресен әйткәндә, Бишбүләк үзәге ул татар авылы булмады, ул һәр вакытта рус яки чуаш халыклары күп булган, ләкин соңгы вакытта татарлар да яхшы гына күп кенә эшләп киләләр. Һәм шунда рус мәктәбендә эшләүче Айгөл Ахунова ишеткән идек, Уфада Башкортстан укытучылары арасында 3нче урын алган, татар теле әдәбияты укытучылары буенча. Һәм ул Казанга 2 укучысын алып килгән, Алсуны һәм Светлананы. Менә сорашыйк әле, ничек инде ул рус мәктәбендә һәм якын тирәдә татарлар аз булган төбәктә татар әдәбиятын, татар телен шулай өйрәнергә һәм яраттырырга мөмкин. Ничә ел мәктәптә шушы казанышка өйрәнә алдыгыз? Ничә ел дәвамында?
Чынлап та безнең мәктәбебез күп милләтле. Туган телләрдән чуаш теле, башкорт теле, рус теле һәм татар теле өйрәнелә. Милләтенә карап укучылар үз туган телләренә, дәресләренә керәләр. Һәм шушы авыр шартларда рус телле мәктәптә туган телебезне, татар телен саклауга зур өлеш кертәбез. Укучыларым белән Шишмәкәй журналистика түгәрәген оештырдык. Минем 2 кызым янында торган, 2 укучым. Икесе дә Өмет газетасының яшь хәбәрчеләре. Төрле конкурсларда урыннар яулаган укучылар. Алсу Илдар Гимаев исемендәге стипендия лауреаты, татар теле буенча алынган. Олимпиадаларда, конференцияларда призлы урыннары күп. Светлана әле 8-нче сыйныфта, ләкин бик талантлы кыз. Киләчәктә 2-нче елга да килеп, Алла бирсә, яңа уңышларга ирешәчәкбез дип уйлыйм. Язучы, безнең яза торган укучыларыбыз бик күп. Менә төрле брошюралар эшлибез, менә Шәшәк ат туган җирем дигән брошюра, Шишмәкәй җыры дигән брошюрабыз һәм монда барсыда да балаларның туган телебездә язылган иҗат җимешләре һәм беренче эшебез Илһам чишмәләре дип атала. Алсының үзенең Серле бакча исемле шәхси китабы бар. Burada бик тырышып, эшләп, язып килдек инде. Шуңа менә 3-нче урын алдым. Бик шатмын шуның өчен. 2-нче елга да 1-нче сыйныф була бит инде, ныклап уйлашып, монда укырга керергә дә дип тә уйлап торам әле мин. Светлана, үзең район үзәгеннәнме, берәр авылданмы куян? Мин Разия авылыннан Бишбүләк мәктәбенә күчтем 1 сентябрьдән һәм эшли башладым бу елны гына. 8-нче класста гына әле мин. Үземнең тагын да тырышырга һәм 2-нче елга да монда киләсе килә инде. Директорыбыз Ләйлә Минибаевна безне төрле яклап, безгә төрле яклап ярдәм итәргә тырыша. Хәтта бу Казанга бару өчен спонсорлар эзләп йөреп карады. Ләкин бу аның максаты тормышка ашмады инде, спонсорларыбыз табылмады. Һәм ата-аналар спонсор булып чыкты инде. Һәм әти-әниләре менә Светлананың, Алсуның җибәрәбез, күрсеннәр дип үзләре иганәче булып безне Нурлы Казанга озаттылар. Һәм төп спонсорлык әлбәттә туган телгә өйрәтү һәм өйдә сөйләшү, уку. Әти-әниләре дә укыймы? Газет, журнал, Өмет газеты, телевидение карыйлармы? Интернет. Әлбәттә, алар барсы да шул кадәрле милләт җанлы. Әти-әниләре ярдәме булмаса, бүген әле без сезнең алда басып тора алмас идек. Татарча интернет сәхифәләр күргәнегез бармы? Ниндиләрне? Без сез оештырган Зеланд телевидениесен бик яратып карыйбыз. Татарстан тормышы белән танышып барабыз. Яңа гасырны карыйсыз. Яңа гасырны карыйбыз һәм Билем Ру порталы белән миңа эшендә бик зур ярдәм күрсәтә. Башкортстанның бер почмагында, Чуаш районында рус мәктәбендә эшләп һәм саф татар авыллары белән ярышып, шушындый уңышларыбызга ирешүемә мин бик шатмын. Шатлыгым ишемә сыймый.